hayırlı kişiler, nişi keyifler kızdırabızmı? Indi dostlarım, pandemiya arqasında көп күнә безнең артистларыбыз эшсез калды. Күз алдыгызга китерегез әле, әгәр дә концертлар булмаса, алар нәрсә белән шөгыльләнерләр иде микән? Данир Сабиров. Сандуга шымыны кыздырдым, әби биргән табада. Хәзер шашлык жарит итәм, бабай биргән мангалда. Бабай биргән мангалда. Кош-кортлар авылда, йөрмиләр минем янында. Чөнки алар бит беләләр, Данир ярата ашарга. Инде дуслар, күзәтеп алган булсагыз, Данир Сабиров безнең Instagram шелтәрендә һәр вакытта да ашарга пешереп йөри, яки Кемалга, яки Шифага инде. Инде безнең Әлфия Азгамова да үзенең бизнесын ачып җибәргән икән. Казанда шаурма магазины ачкан. Тавыктан түгел, страустан. Авылдан мин страус алып, асырап ята идем. Ите белән күкәйләрен күршегә сата идем. Ләкин бер көне күрше Фәрит страусны урылап киткән. Аннары төннәре буена йомырка жарит иткән. Нигә урыладың страусны, каладырдың ашкалыңны? Барысы миннән көтәләр, шаурма һәм күкәйләр, шаурма һәм күкәйләр. Dostlar, əgər də indi күрәсез икән, Фәрит абзыйны әйтегез әле, birisini страусын алып барып. Инде безнең Зөлфә Зиңнуров да үзенең шүрәлесенә утырып балыкка йөри башлаган икән. Ни дисәк тә, концертлар бетеп китсә дә, шәп яшибез бит әле. Балык татам, балык сатам, матур итеп яшәп ятам, налогларны түләмим. Яңа Лексуста йөрим. Сезгә дә шуны телим. Зөлфә Зиңнуров. Инде безнең Камайның страничкасын караган булсагыз Instagramда капшоный каз сата башлаган бит. Капшоный каз. Ничек рекламировать иткән, тыңлап карагыз әле. Ашап кара, брат, ашап кара. Мишәрләр бар тик алыга. Ширмешән казын ашасаң, кәкре аяк тураяң. Рәхмәт. Мишәрләр бармы? Безнең башка артистларда тик ятмыйлар иде. Айдар Галимов атлар үрчетә башлаган. Атны кирәк тотарга, аннан аны саварга. Башкорт кымызын эчсәң, кызлар синеке була. Концертлардан күргән булсагыз, инде аның кырында гел яшь кызлар гына бетереп йөриләр. 2021 ел кеше ковид белән генә чирләмәде, һәм күп кенә шелтәрле бизнеслар белән дә чирләде. Күз аллаган булсагыз, инде безнең Раяз Фасиховка да Instagram шелтәрендә бер опа язып җибәргән. Безнең командага керәсең килмиме? Ял итәргә шашакбыз дип. Һәм инде Раяз Фасихов аңа язып җибәргән матур итеп кенә. Абзар артына барсаң иде, детокс биадрон белән. Кеше башы катырганчы эшкә урынашсын икән. Шуннан да дуслар, бик җиңел акча эшләп булган булса, безне чакырмаслар идер дип уйлыймын. Инде безнең легендар Фирзә Муртазин пандемия вакытында күңелсез булмасын өчен Салават Фәтхетдиновтан кәҗә алырга булган. Һәм инде беренче көнне савырга чыга. Иртән иртүк торам, шиләгемне алам, кәҗә савам, чыгып лапаска. Кәҗә аңа әйтә, мин бит ата кәҗә, ана кәҗә, ал син үзеңә. Инде безнең легендар Салават абый ата кәҗә биреп җибәргән, ана кәҗә урынына. Интексен дигәндер инде. Ләкин инде коронавируска безнең Салават Фәтхетдиновны уйлап та бирми. Чөнки уфтан мин Тавикка бар минем зоопаркта, нинди
Кичкене жәнелеклер юғанда Куяннар, кежелер, куяннар, түлкілер, бүллер, юлбарыслар, андатырлар, дикабразлар, жирафлар, бигемотлар, анда нәрсегіне юқ дуслар. Керунің бәясы 500 сум ғына. Енді достар, мен өзімді қызығам, барып қайтырға салауат абының зоопаркына. Сізге де советуем. Рахмет бекзур етіп, енді келесі комикні қарсы алабыз. Владислав Шунский. Исәмісіз, достар! Мен Владислав, мен ауылда өскен урыс егеті. Һәм инде ауылда 10 ел бойы тұрғаш, менің яныма мулла келе башлады, һәм әкрен-генә құлағыма әйтә: Владислав, вақыт жетті. Қайсы яқны сөйлейсің? Русмы, татармы? Звездный войны қарағаныңыз бар бит инде. Қайсы яқлы буласың син, достым? Яқты яки қараңғы яқлы? Ул мулла Морфеус сымақ матрицадағы қора көзліктен йөридри. Менің қолымда, Владислав, 2 таблетка. Бірсі дуңғыз ите білем. Һәм инде мен білем, не үшін ул миңа шундый сұрау белән килә башлады. Чөнки миңа Сөннәтче бабай кырын карый башлады. Оның авылда клиентлары беткән, ә мин үзем генә бердән-бер калдым. Миңа 30 яшь, һәм мин һаман да үземә хатын эзлим. Татарстанның кайсы ягыннан әйбәт килен табырга микән, белмисезме? Бәлки Кукмарадан. Чөнки әйбәт хатынның кулында әйбәт сковородка булырга тиеш. Оягы да гел җылыда. Оршадан оның өчен әдәби Тукай татар телендә сөйләшергә кирәк. Ә миңа морҗага ул җайсыз. Агрыз ул һәрвакыт поездга утырып качарга мөмкин. Мамады, шоктаныш. Миңа ул пыш-пышлар кирәк түгел, конечно. Мамадыш булса, оракы эчәргә ярата, октаныштан булса 2 вариант, берсе җырчы, икенчесе килешми миңа. Бөгелмә кызлары бөгелмиләр. Мензелинск, Нижнекамск, Зеленодольск, олар миңа кирәк түгелск. Мин анда бармыймск. Балык бистәсен әйтәсе түгел. Шистай яки Заинск кызын алсаң, анда күкәйләрне буйысы булачак. Кулич та ошыйсы була. Гомумән, мин хатынны һаман да эзлим. Мин авылда үскән егет, авылда әйтергә яраталар, 12-дән соң мунчада керенергә ярамый дип. Анда, чөнки анда җиннәр киләләр дип. Нишләр соңлар инде? Нәрсәгә киләләр? Дискотекага әзерләнәләр. Ла-ла-ла, бүген безгә шәһәр җиннәре килә. Юнырга кирәк. Алло, Фәрит, бүген җиннәр киләләрме безгә, кызлар, юкмы? Туктале, монда кемдер 12-дән соң мунчага керә. Булды, дәвам ит. Ләсезме, менә рекламага берәр тонылган җыр куясың икән, ул реклама әйбәтрәк истә калачак. Ләкин татарлар моны нигәдер кулланмыйлар. Чөнки кайбер җырлар чынлап та килешеп тора. Менә карагыз. Салкын чәй, Нести. Сандугачлар уяясый. Социаль ипотека. Эзләдем сине генә эзләдем. Судебный приставлар. Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар, хатын-кыз мунчасы. Кояшка үрелеп, кызара коммунист. Сез икәү, без миллион, единая Россия. Дүп пышмаклы өстәлләрне, ой буе жиq әле 2. Син минем соңгы тукталышым, ритуальный услугалар. Юк, юлларыма каршы чыкма. КамАЗның беренче электромобильләре. Әйдә сандугач, үтә син теләгемне, Виагра. Владислав Шунский, рәхмәт һәм спасибо. Келесі стендап-комик Дмитрий Баранов. Сәлем, дуслар. Таныш булыйк, Алексеевск районы Красный Баран авылыннан
Крашен егетте Дмитрий Баранов болам. Күздеріңізді сұрау көрем. Крашен, кім ол крашен, нәрсе ол крашен? Білесіңі, біз крашенлер міне исімлеріміз орыс, сөйлешебіз татарша. Біз мопед. Мотоцикл да түгіл, велосипед да түгіл, мопед. Міне біз достар ауылда татарлар арасында саф вәшиста татар тілінде сөйлешіп береміз. Қазанға келгеш мен русский Дмитрий. Акцент білән, ләкин Дмитрий. Білесің ме, достар, мен крашенлерні спартанистар білән шағыштырырым. Спартада бит балалар славай келеш тусаларны сразу шықырға атқанлар. Крашен болып сен славай болсаң, сені тұтып қиынарағана тұралар. Мен бір күннігіне татар ауылында қиынап кеттілер. Бір кімге мешекілемеше. Бензин ағызды бұтырайын кімдіңдір машинасынан. Қиынадылар да кеттілер. Әлі бішін татар шайттырып қиынадылар. Иманны оқытып. Достар, бұл біздің нығыттағына. Мені әйтелер, имештір біздің крашенлеріні Иван Грозный шуқындырған. Йоқ. Мен Иван Грозныйны ғымырда көргенім йоқ. Мені Генадай шуқындырды, менім крестный. Білесің, достар, өзім крашен болсам да татар қызы білен ерем. Тек атнада қайтып келдік, әтенісі білен танышырға. Машаға кіріп отырғаш, қызым кесәтті. Матурам, сен олар ішен Дима түгіл, Дамир дейді. Ярый. Теге, актер білімін нүқағына алмадым бит, ойнап шығарман. Қайтып түшіге, қыздың әнесі Әлфия апа стәрге отыртты. Аша олым, аша, барысы да халәл дей. Мәйтем, Әлфия апа, меңа пофиг. Сіздің құлдан нәрсе ашарға меңа пофиг. Мәйтем, мәгіз, алғыз бұл пакетіні, ашығыз. Бұл бит салы дей, мәйтем, беріңіз бұл салыны мұнда. Сіздің құлдан қатты аны да ашым деп, ашап қойдым сол салыны. Киш білән кеттік ашқа. Қызым кесәтті, матурым, ашар алдымнан, дұға қылып, битіне сыпырып көйірға керекті. Станиславский ереткенше, өзіме задачы қойдым, емештір менің қолымда су, хам шул су білән битіне еуіп алырға керек. Шул хәтлі кіріп кеттім рөлға. Бұрыннарны шқадым. Құлаққа кіріп кеттім. Битіне 3 тапқыр әйләндіріп алдым. Молла қарап тұрды да, Алла, сіздің ке бигірек дейін екен. Біз 1 тапқыр сыпырдық, ол 10 тапқыр сыпырды дей. Қызының көзлерінде меға қарата ғырырлық хислері оянды. Шырмасы көзімгені қалғаш, залға кіріп отырдым. Радиодан Виталий Гапов іздірі, телевизордан Вадим Захаров жырлай, патефоннан Георгий Ибышев мұңлана. Тегі саланы мәне тартып шығардым да, ипина алдым, нәзікіне тұрап қойдым ипестілі. Нәрсе татарлар, ялтырымы көзлерігіз. Хәм шул саланы ашап қойдым, достар. Келесі атнада қойдып кеттік менің ауылға, Крашен ауылына танышырға. Ләкин мұнысы енді келесі серияда. Дмитрий Баранов болды, рахмет! Әйінді біздің келесі комик Геннадий Акатьев қаршы алабыз. Сәлем. Бұл чабығыз кім мені таныды? Мен психиатр, психотерапевт. Баштауық бар сұрауларыңызға да жауап бересім келе. Юг менің өзімде психик ауруы юг. Юг мен сізге нешік болса да даруны жазып бере алмайым. Кәм юг біз медицина спиртін ішмейбіз. Туқтағыз енді шуны сұрарға. Білесіз ме, еш психотерапевт болғанда, нәрсе болса да сұрасалар, медицина турында ма, медицина турында түгіл ме, бар сұрауларға да жауап табасы келе. Білімлі екенлігіні көрсетесі келе. Ол анан соң ойлап отырасың, ник би білерге тиеш, нешік маймылар аяқларындағы тырнақларын кеселер. Бір күнні көрші сұры екен, қараля, сен бейт врач. Әйтірі менге нешік, аңларға доңғыз беременный ма yok ма? Мен доңғыздар білешлегенім yok. Мен доңғыздар турында нәрсегіне білем. Болаласа, демек, ана доңғыз болған. Нәрсе әйтім енді менға? Тұзлы көйер ашатып қара, өзіге алып барып қайт. Доңғыз шеберлеген үйгалтса, демек, кыз туарға тейеш. Достың да бір күнні сұрады әлі. Қара әлі, менің мұнда иешниклар ауырта. Нешілерге мекен? Бұл бетінде иешник иратта.
Мен шайрап кына айттым инде. Внимательный беременность ашаган. Теге паникага берилди. Начал тынычландырдым. Ярамы бит инде авырлы булганда шулай борчылырга. Врач булуның бер зур минусы бар. Танышны очратсаң, хәлләрең ничек дисәң башлана. Эй, ярый әле сорадым, не каралы, тезләрем авырта, чәчләрем коела, өкшә, йөрәк тибеше ишетелә. Менә күпме танышны очратсаң, барысы да шулай. Теге авырта, не авырта, чәч авырта. Бер дә хәлләрен беләсе килми хәзер. Әле ул таныш булмаса да шулай. Менә әйтеп кенә кара, мин врач дип. Шул ук. О, минем инде тәнемдә хәлсезлек, күзләрем начар күрә башлады. Кинәт аңымны да югалтам. Мен әйтәм, мин бүтән такси белән барырмындыр алайса. Күптән түгел СМС килде. Котлыйбыз. Сез бушлай стоматолог консультациясын оттыгыз. Менә врачлар өчен әйбәт реклама. Тик мин алай әйтә алмыйм. Нәрсә языйм мин? Котлыйбыз. Сез бушлай психиатр консультациясын оттыгыз. Бер кайда китмәгез, өйдә генә утырыгыз. Машина инде юлда. Менә кеше психиатр булыр өчен күпме ел укый. Кемдер алган да Bluetooth гарнитурын уйлап чыгарган. Аны колакка тагалар да, әллә кеше телефоннан сөйләшә, әллә үзе белән сөйләшә, аңлашлы түгел. Бер аермасын таптык. Үзе белән сөйләшкәндернең телефоны лифтта да тота. Кул шабыгыз, кем поликлиникада чараларны яратмый. Менә кеше ничек поликлиникада врачка керүне күз алдына китерә. Кәрегез, авызыгызны ачыгыз, телегезне чыгарыгыз, сабылыгыз. Ничек шуны ук врач күз алдына китерә. Тезләрегез авыртамы? Үткән көзне болытлы көннәренең берсендә яңгыр үткәннән соң гына тайга киде. Ишек астында су җыелган, шуны сикереп чыкмакчы идем. Тезләрегез авыртамы дим? Авыртмыйча инде. Менә чиратлар бик озын булмасы өчен компромисс табарга кирәк. Мин үзем пациентлар белән күбрәк татар телендә сөйләшергә тырышам. Чөнки татар телендә сөйләшкәндә татар сүзләреннән җылылык килә. 1 минут та үтмәй, инде бергәләп чәй эчеп утырасыз. Тагын 1 минут үтмәй. Нәрсә авырта дигәнегез сез? Авырта дигәндә бик авыртмый да инде ул. Татар телендә моңсаланып булмый. Татар теле ул гомумән күңелле тел. Всем большой рәхмәт. Келесі комик Булат Маркс. Хәерле кичәлмәк. Мин 3 ел психологка инде йөрим. Һәм психотравманы таптык. Карагыз, сөйләп җибәрәм хәзер. 2005 елны мин Казанга күчеп киттем. 2006 елны минем арттан әни күчте, аннары сеңелем, аннары әбием. 2015 елны мин өйләндем. 2016 елны минем кызым туды. Мин 12 ел буе кыз хатыннар белән генә яшим. Һәм 12 ел мин кыл булып яшим. Менә 12 лет рабства дигән киноны караганыгыз бармы? Менә анда аны коткардылар. Мин кача алмадым. Әле өйдә кем гаепле дигән сорауга һәр вакыт җавап мин. Шәйникне сүндермәделәр, кем гаепле? Мин. Стенага кемдер рәсем ясады, кем гаепле? Мин. Помада югалды, кем гаепле? Мин. Соң ул кирәк иде миңа. Рәхмәт. Өйләнгән ирләр инде миңа алдарга бирмәсләр. Менә бөтен хатын-кыз, менә бөтен кызлар, алар бит үзләрен шәп дигән психолог дип хис итәләр бит инде, әйме? Мәсәлән, бер вакыт минем ишем авыртып китте. Сызлый инде. Мин хатынга әйтәм, скорыйны чакыр әле. Үләм бит, аппендицит ахырсы. Хатын тынычлата башлады мине. Булат, синең эшеңдә күп негатив энергия бар.
Сен нашарлық жейгансың, нашарлықны жіберерге керек дей. Мен айтам, мен тұтмаймын оны, келіп алып кетсіңдер. Ол давам ете, Болат, сен шундай негатив кіші екенсің. Айтып бітірді де, мен оңымны жоғалттым. Рахмет. Көзімні ашып уяндым да, менің янымда врач басып тұра. Мен айтам онарға, нендей диагноз? Әйтігіз әлі. Ол мен айта, Болат, сенің ішіңде көп негатив энергия жиылған дей. Фикірлеріңде көп негатив. Онсы да қатын қыз болды. Рахмет. Ақырында әйттейінді, аппендицит деп ұстап қойды. Әлі қызлар білен толашып та болмай бейді. Міне қыз бала, қыз қатын толаша башласа, ол өзен ғайыплі дейме шәк бетінде. Әміне иркеші аргументы, логика, факты білен гіне ішітсе, жеңілешек. Yok. Бұл іштен шығу бір. Жылап жіберге. Мен 12 ел ішінде бір фикірге келдім. Толашуда жеңесін келсе, бірінші жылап жібер. Мен қазір әр сойын, любой вақытта жылап жібер алам. Мен шунды үйрендім мұңа. Міне бүтін татар сериалларының артистларын жиып, шул дәріс бере алам. Оларға керек кебек. Міне татар сериалын көрдісің? Міне татарша. Ояты испанский. Рахмет. Міне ир кіші талашуны башласа, онда бүтін нәрсе де жеңіл. Міне ирлерге қаттын қызларының ғайыбы 2 варианты ғына бар. Бәлекей косяк, зур косяк. Бәлекей косяк болса, біз талашуны башламайбыз да. Чөнки 15 минуттан соң ир кеше талашудан туя. Әміне қыз қаттан 15 минуттан соң қызып кетіп аппетитігін ашыла. Әміне зур косяк болса, ирлер, истегізге түшірігіз. Нәрсе білен башлайбыз? Гафу түніден. Моторым гафу итінді, конечно. Но машинаны стенаға тіреп тұқтатырға керек мейді. Машина бұлай да тұқтай. Гафу түніден. Мен қатынға сөйледім бұл мәзәкіне. Ол айта, қатын қызларда гафу сұрау деп башлайлар. Қатын қызлар, есігізде мен нешік башлайсыз сіз гафудан? Сен боштан гафу сүресін келмеймсің? Гафу итігіз, Болат Маркс. Достар, бұл шығарыш тәмәм. Отдельный рахмет Татнефть Хайрия фондына. Әлмәт, мен сені яратам. Рок-н-ролл.